Хәерле кич. Бүген балаларга игътибар бермә-бер артты. Әти-әниләр баласы өчен күктәге айны алып бирергә әзер булса, дәүләт яхшы җиһазландырылган мәктәпләр сала, белем бирү сыйфатын арттыра, бушлай түгәрәкләр оештыра. Менә соңгылары турында тәфсилләбрәк бүген сөйләшик әле, чөнки беренчедән безнең халыкны бушлай дигән сүз чиктер куркыта. Икенчедән бушлай түгәрәкләр турында кайберәүләр гомумән хәбәрдар да түгел. Экспертлар белән, кунаклар белән сөйләшеп алыйк шул хакта исәнмесез. Хәерле кич. Мәгариф илкүләм проектының бір юнәлеше ул менә өстәмә белем бирү һәм мәктәптән тыш эшкә багышланган. Өстәмә белем бирүнең әһәмияте нәрсәдә? Руфия ханым, сездән башлыйк. Сез үзегезнең дә балаларыгыз бар. Ни өчен баланы бары тик мәктәп программасы белән генә чикләргә ярамый бүген? Беренче чиратта әйтер мәктәпкә кадәр инде, мәсәлән, безнең экзак кызларыбыз 4 яшеннән инде алар түгәрәкләргә йөри башлаганнар иде. Һәм алар бушка иде, логика, рәсем, безнең декабристлар урамында, монда Чкалов исемендәге үзәк бар, анда хәзердә бушка, кемнәр инде Казан шәһәрендә яши, бик мактыйсым килә ул үзәкне, чынлаптан да укытучылар, Совет чорыннан калган белем бирү системасы, һәм анда шул дәрәҗәдә үз эшләрен яраткан фанатлар эшли, да біз килеп эләккән идек, әйме. Укырга кергәнче без инде 3 ел шунда йөрдек. Аннан соң мәктәпкә кергәч, музыка мәктәбе ул да бушка бит инде. Музыка мәктәбе дә, хәзер кызлар 6нчы класста укыйлар музыка мәктәбенең. Нәрсә әйтәсем килә? Шәһәрдәге бүтән музыка мәктәбе дә бушлай дип беләм. Әйе. Әлбәттә балаларның гирисе килми, бушка булсалар да. Монсы бер әйбер. Әйтмәкче булам, инде балалар бакчасында ук баланы түгәрәкләргә йөртергә мөмкинлек бар бүген. Һәм ул кирәкдер дә дип уйлыйм. Безнең мисал өчен балалар кичкенәдән алар 4-5 яшьтән кичке 7-гә 8-гә генә кайталар иде. Дәваниләре дә инде туганнар да нәрсәгә кирәк ул дип әйтәләр. Һәм хәзер дә әйтүчеләр бар. Мин анда вакытта гел сорау бирәм. Нәрсә эшләтик соң без аларны? Яра без авыл балалары безнең анда мәктәптән кайтасың, су ташыйсың, мал карыйсың һәм башка эшләр әйме. Шәһәрдә андый эшләр юк. Хәзер бит инде посудомойкага савыт-сабан тутыралар да шушы эш алар. Хәзер мәктәп, түгәрәк, я телефон. Шуңа күрә телефонда утырмасыннар өчен без аларны түгәрәкләрне яктырабыз. Нәкъ шулай. Алар эшләп үсәләр. Һәм бала шулай киләнә, ул әйме, алар без инде мин аны үземдә уйлаганым бар. Мәйтәм, бу балалар бичаралар, булар 7-8 кайтмый. Ләкин алар аны зарланмый, алар аны шулай тиеш дип кабул итә. Чөнки алар кичкенәдән шулай үскән бит инде, әйме. Һәм мин моның начарлыгын күрмим. Мисал, сез бик каты шөгыльләнәсез инде балаларыгыз белән, бер түгәрәккә, икенче түгәрәккә йөртәсез. Сезнең балалар аерылып торамы башкаларыннан? Тизрәк йокларга яталарга дигәнсе килә. Кайттылар да, аудылар да. Кайттылар да, авалар. Хәзер әлбәттә эшләр күп. Беренчедән без 2нче татар гимназиясендә укыйбыз. Анда инде күбесе шулай шөгыльләнгән балалар, ягъни әйме. Икенчедән кругозурлары ул яктан балаларның зурак инде әлбәттә. Сөйләшкәндә үк сизлә, ул бөтен әйбердән хәбәрдар. Һәм бу әлегдә баягы шушы түгәрәкләрнең бер уңай ягы бит инде. Менә шушында паузага куеп торып, без психологтан сорыйган, никадәр ярый мөмкин балага мондый нагрузка бирергә һәм барманың шиге. Аннан соң әйләнеп кайтырбыз һәм әле мәгариф өлкәсенең дә җавабын ишетербез. Нәрсә диярсез сез? Мин әйтерим, монда ул шәхсән эш, чөнки һәр бала ул төрле, һәр баланың үз мөмкинлекләре бар. Ул физик яктан да, психик яктан да, анда гаиләдән дә тора. Һәм шуңа карап инде һәрбер бала үзенчә булдыра алган кебек. Менә әтәне хәлитә инде, минем балага шул кадәр җитә, моның кадәр Ул күренә, баладан күреп буланы. Менә баланы әтиләр йөртә башлый, мәсәлән, түгәрәкләргә, мәктәпкә йөрим ул, балалар бакчасына йөрим, аннан түгәрәкләргә йөри, менә аның кәефенә карыйлар инде. Мәҗбүрилек, теләк тә бар бит әле. Теләк. Монда теләк. Ансы аерым бер тема. Гомумән әйткәндә, менә кичкенә балаларны төрле түгәрәкләргә йөртү бик яхшы. Менә яшь үсмерлеккә хәтлек, төрлелек ул яхшы. Бала моны эшләп карый, монда эшләп карый, монда йөреп карый, һәм аның менә кругозур дип әйтәбез бит инде, әйме. Ул киңәя, һәм аңа дөрестән дә ул файдага була, ләкин карарга кирәк инде баладан монда. Менә дәваниләр ишетсен иде бу сүзләрне, чөнки безне һаман ырышалар. Ник яфалыйсыз балаларыгызны? Ник яфалыйсыз? Без яфаламыйбыз. Баладан тора. Кайбер балалар дөрестән дә яфаланалар. Менә искә төшә ирексездән Рудковскийның Гуном-Гуномыч дигән улы, ул мискинне инде ярты рәсәй жәлли бүгенге көннән ничә яшьтән аны һаман шушы нәрсә белән шөгыльләнә ул? Фигуралы шоу белән. Аның тормышы балалыгы юк инде диләр. Аның бит менә балалык, җиңеллек һәм менә нагрузканың балансы да булырга тиештер. Аны әти-әниләр карый инде күп чакта. Чөнки беләсезме, монда бит нәрсә бар тагын. Менә һәрбер
һәрбер чакта ул сензитивный период дип атала психологиядә. Нәрсә өчендер бала сәләтлерәк дип әйтим инде, аның ашык ул, мәсәлән. Һәм менә яшь теге мәктәпкәчә яшьтәге балаларга ул күбрәк эмоциональ яктан аны үстерергә кирәк. Хәзер бераз арттыралар, чыннан да шулай, яшь мәктәпкә хәтлек инде мин шул балаларны әйтәм. Чөнки аларга күбрәк эмоциональ яктан, эмоциональ интеллектны арттырырга кирәк. Ул менә аралашу белән, мөнәсәбәтләр белән бәйле, теге инглиз теле хәрефләр дә түгел, аларны өйрәнә ул. Аның өчен аерым сензитив вакыты бар аның. Ә менә бу эмоциональ, социаль әйберләрне өйрәнү өчен аның өчен дә вакыты бар. Ул аннан соң өйрәнмәс түгел, ләкин әйтеп китим инде, менә бездә 100% мөмкинлек бар ниндидер, әйме? Батарейкабыз шундый, 100% ул һәр көнне баланың бар. Менә кая китәчәк ул? Энергия. Энергиясе. Кая китәчәк ул энергия? Аны юк барга да китергә мөмкин, ул гаджетларга җыйнымы? Әйе, сарыф итергә мөмкин. Ул мәсәлән түгәрәкләргә дә китергә мөмкин, ләкин шунда монда китеп кирәклесенә дә җитмәскә мөмкин. Менә шуны карарга кирәк, ансы мөһим. Безнең бүген дәүләт тарафыннан нинди мөмкинлекләр тудырылган соң балаларга нинди түгәрәкләргә йөрү мөмкинлеге бар һәм безне аеруча бушлай түгәрәкләр кызыксындыра. Өстәмә белем балаларга үзегез беләсез инде үстергә ярдәм итә. Бүгенге көндә безнең республикабызда 2 зур платформа, интернет платформа эшләп бара. Ул да булса беренчесе Панорама, анда ата-аналар, балалар, сыйныф җитәкчеләре безнең республикабызда нинди чаралар, нинди бәйгеләр бар, анда мәгълүмат алып, инде катнаша алалар. Һәм икенче зур платформа ул безнең өстәмә белем навигаторы. Монда безнең республикабызда 2400-дән артык дәүләт, муниципаль лицензиясе булган шәхси оешмалар кертелгән. Алар бүген 25 меңнән артык программалар балалар өчен тәкъдим итә. Һәм инде өстәмә белем бирү навигаторында ата-аналар бу 25 мең программа арасыннан кызыксынганын сайлап, балаларына инде заявка җибәрә алалар. Алар 15 сентябрьгә кадәр бирә алалар. Әгәр дә балага ошамады исә дә, әлбәттә инде ул бу программадан китеп башка программага языла ала. 60% аларның бушлай. Нинди программалар соң менә санап китсәк? Алар 6 юнәлеш буенча монда спортта, биюдә, монда инде һәр ата-ана үзе сайлый, бала белән кем нәрсә белән. Ничек сайла балалар? Кем йөри ала? Bütün программаларда 5 яшьтән 18 яшькә кадәр, өстәмә белем безнең бушлай, ул 5 яшьтән 18 яшькә кадәр, һәм инде алар мәктәптә дә бар, алар өстәмә белем бирү оешмаларында да, лицензиялары булган шәхсән оешмаларында да, һәм навигаторга кереп, алар карыйлар, минем балам биергә ярата, әйдәгез карыйбыз, бию җыя, карыйлар, карта буенча менә минем йортым янында бар мәктәптә шундый түгәрәк, мин монда язылам. Яисә дә, минем йортымнан ераграк, но бушлай, мин бушлай шушы түгәрәккә язылам дип анда заявка бирә алам. Шундый сорау килеп туа, үзеннән үзе, бушлай да бушлай дисез, безнең халыкның бит әле бушлай дигән сүзгә мөнәсәбәте дә, бушлай димәк, монда нәрсәдер җитеп бетмәгән, капкандагы сыр гына бушлай була дип әйтәләр. Шуны инкар итә аласызмы? Бушлай ул тулы, канлы программа дип. Сыйфатлы, алар барсы да сыйфатлы, алар барсы да экспертный оценка үткән программалар, шуңа күрә алар навигаторга булай гына эләгә алмый. Алар башта экспертный оценка алалар, аннары керәләр. Шунда 15 балага кадәр заявка җыелгач кына ачылалар. Менә бу сез санап киткән эш ул Мәгариф милли проекты кысаларында эшләнәме? Әйе, Мәгариф милли проекты кысаларында һәр баланың уңышы федераль проекты тормышка ашырыла. Менә навигатор шушы проектның результаты. Урыннар, бер сорау гына калды. Урыннар дидегез сез, әйме? Менә бу урыннар җитәме, теләүчеләр күбрәк булган очракта нәрсә эшләнә? Бүгенге көндә безнең навигаторда 2 миллионга якын бала инде кертелгән. Алар
25 мең программага язылганнар, бу 80%-тан артык безнең 5 яшьтән 18 яшькә кадәр балалар арасыннан. Моннан тыш, безнең сәламәтләре шикләнгән балалар да бар, аларның 70%-ы махсус алар өчен язылган программалар буенча язылганнар, алар хәтта дистанцион технологиялар кулланып, үзләренең йортларында шөгыльләнә алалар. Әтиәниләр хәзер бу мәгълүматны үзләренә теркәп куйганнардыр. Һәм менә күптән түгел безнең бер дулкын булып Апуш балалар театр студиясы килеп керде. Ялгышмасам, хәзер 4 филиал бар. Менә бик күп сораулар килә безгә дә. Нинди студия ул, ничек эләгеп була? Анда балалар әйе, бушлаймы ул, ничегрәк? Апуш студиясына менә тиздән инде 2 ел була эшчәнлегенә. Шуннан да кызыксыну бик зур. Һәм гомумән менә без премьерларда чыга бит инде шушы һәрбер төркем үзенең премьерасын тәкъдим итеп, шушы премьерларда инде тамашачы булган кешеләр бигрәк тә тагын да кызыксынып китәләр инде. Чөнки премьера дигәннән әле күптән түгел Туфан Миннуллның әсәре буенча Авыл эте Акбай спектакле әсәре сәхнәләштерелде. Кабат әйдәгез видеоязма карабызык та аннан дәвам итәрбез Айсыл. Монда бик күп сүзләр. Искиткеч бит костюмнар, балалар. Бу мюзикл форматында икән. Рекламага бүленеп алык, чөнки бик күп фикерләр туды. Аннан соң шушы фикерләр белән дәвам итәрбез тапшыруны. Рекламага кадәр Апуш балалар студиясында куелган тамашадан кичкенә генә өзек күреп без монда тәэсирләндек. Әйдәгез шушы студия турында сөйләшеп алыйк әле. Айсылу, нинди тамаша бу, кайчан куелды? Менә әле күптән түгел премьерасы булып узды Авыл эте Акбай мюзиклының. Монда инде җырлы биюле күренде инде әлеге видеода да балаларның ничек итеп хәрәкәтләнүләре һәм чын профессиональ дәрәҗәдә ясалган спектакль дип әйтергә була. Гомумән безнең барлык спектакльләрендә Апуш театр студиясенең һәм менә шушы соңгысында шундый көчле аншлаг белән узды ул. Инде Апуш театр студиясының премьерларына кешеләр шуннан да барырга тырыша, тамашачылар гаиләләре белән килергә тырыша, эләгергә тырыша, чөнки әле алар караучылар әле бу. Бу әле караучылар, инде карагач. Инде әле Апушта булмаучылар, инде хисләнеп, хәтта өлкәннәр дә, мин үзем дә менә соңгы спектакльне караганнан соң Апушка барып шөгыльләнәсем килә башлады. Менә ничек шөгыльләнергә, ничек эләгергә, шул турыда сөйләгән. Бу студияга кастинг аркылы эләгеп була. Алар безнең оештырылып тора мәгълүматны гомумән Апушның рәсми ВКонтактедагы, Телеграмдагы төркемнәрендә белеп була. Һәм инде без алга таба шушы елны инде ничектер тагы да масштабларыбызны арттырырга ниятлибез. Барда килеп чыкса, әле тагын берничә төркем эшләп китәр дигән өмет бар. Бу бушлай. Әмма ләкин шарт кастингны узырга кирәк. Кастингта инде нәрсә эшләргә кирәк? Берничек тә әзерләнергә кирәк түгел. Чөнки бу инде теге табигатьтән бирелгән ниндидер сыйфатларга да карыйлар инде. Ниндидер потенциал да булырга тиеш баланың. Театр белән җинләнгән булырга тиеш, ул берникадәр теләге булырга тиеш. Беренче чиратта бик көчле теләге, чөнки әйтәсем килә, менә бу безнең татар телендәге татар студиясе булуга карамастан, шундый көчле теләкле булган, теләкләре көчле булган балалар, татарча белмәгән балалар да эләкте һәм алар спектакльдә уйныйлар, татарча сөйләшәләр спектакль буе. Менә шул хәтле инде телгә дә кызыксыну, мәхәббәт уята торган студиябыз безнең. Ничә баланы хәберләштерде инде бу студия? Безнең һәрбер төркемдә 30-40 бала шөгыльләнә. Әлегә безнең менә 4 мәдәни үзәктә шөгыльләнә балалар. Һәм әле әйтергә кирәк, күп санлы ата-аналарның соравы буенча, узган елны бит әле сентябрьдә Апуш нәниләр дигән мәктәп студиясе дә ачылды. Бу инде нәниләрне йөртә торгач, шулай дип
Безгә дә кирәк бит әле, без кечкенә, без кастингта бит анда яшь чикләү, 8 яшьтән генә алар. 8 яшькә хәтле балаларны йөртәсебез килә, нишлек дип менә шайтып мөрәҗәгать иткәч. Алар шулай ук менә безнең әзерләнәләр. Гәүһәр фестивалендә булачак безнең тиздән февральдә. Аларның чыгышын без шулай ук көтәбез. Менә безнең бу нәниләр шулай ук бер номер әзерлиләр. Алар кечкенә һәм шушы кечкенә балалар да театр сәнгатенә инде кечкенәдән мәхәббәт тәрбияләнә аларга. Безнең бит инде балалар белән чын профессионаллар, театр артистлары, менә шу үз эшенең осталары шөгыльләнә. Үз эшенең осталары. Менә күпләрне бер чыган тагын бер сорауны бирим инде, минеме? Күп вакытта менә тамашачы гади гражданнар карыйлар да, тәк, монда булай гына әлегә булмый инде. Яисә журналист булырга кирәк, әтисе әнисаның булай да шул иҗат кешесе шунда шуларның балаларына ләгә дигән бу социалистларда күп таралды инде. Бу ялгыш фикер. Әгәр дә менә безнең шушы АПУ студиясының катнашучыларын карасалар, күрәчәкләр анда гап-гади безнең Казанда яшәүче балалар катнашалар төрле мәктәпләрдән, төрле урыннардан килгәннәр. Һәм менә шуннан да анда беренче рәттә әлбәттә әтиәнисе ишетеп белеп китерә бит инде баланы. Бала үзе белми, бөтенесе без әтиәнләрдән тора. Һәм әлбәттә анда бардыр танылган шәхесләр дә. Бу нормаль күренеш, чөнки танылган шәхеснең дә баласын йөртәсе килә һәм ул баласы белән шөгыльләнә. Алар шулай бик актив, моның бернинди начарлыгын күрмибез без. Бу нормаль күренеш. Һәм менә монда әлбәттә инде бернинди аңа карау юк. Чөнки бала белән эшләргә кирәк. Ахыр чиктә шулай бит. Ул аннары әзер булырга тиеш шушы бүтән авырлыкларга, бу авыр хезмәт. Апуш балалар театр студиясе инде ул балаларны иҗади яктан ачса, менә без Сәләт йортының уңышлары турында да беләбез. Сез фәнни ниндер түгәрәкләргә, фәнни эшкә басым ясыйсыз. Нинди түгәрәкләр һәм балалар бушлай түгәрәкләргә йөри аламы? Бездә гомумән төрле юнәлешләр бар. Фән юнәлеше буенча да түгәрәкләр бар, төрле проектлар бар. Шулай ук спорт юнәлеше буенча, музыка, иҗат юнәлешләре буенча күп төрле проектлар бар. Мин исә вакытымны IT проектларга юнәлтәм һәм дә инде шушы IT проект кысаларында курслар, сменалар, хакатоннар, олимпиадалар уздырам һәм дә инде шушы яктан IT информацион технологияләр ягыннан балаларның белемнәрен арттырабыз. Аеруча безнең IT юнәлеше бүген дәүләтне бик нык кызыксындыра, аларның да ярдәме тигәндер, бәлки. Аларның да ярдәме тигән иде, без күптән түгел генә берничә грант тоттык. Аның берсе робототехника наборларына, бик яхшы Lego Mindstorms дигән робототехника наборларын оттык. Шулай ук ноутбукларны да отарга мөмкинчелек чыкты. Һәм дә инде күптән түгел генә менә шушы милли мәгариф проекты кысаларында безнең яңа база булдырылды Чувашия Республикасында. Ул аның исеме инде Сәләт Батыр. Яңа базабыз булдырылды. Анда да инде ел дәвамында проектларны уздырабыз. Инде беренче җәйне үткәрдек, менә безне икенче җәйбез көтә. Руслан, баядан бирле күргәнсеңдер үзенең күзләрендә бушкамы дигән сорау ялтырый. Шу сорауга да җавап бирин дисең. Төрле курслар бар, төрле проектлар бар. Кайсысыдыр бушка, кайсысыдыр бушка түгел. Ул инде форматка бәйле, аны инде карарга кирәк, проектына карап, курсларына карап. Әмма мәгариф илкүләм проекты кысаларында булдырылган ниндер түгәрәкләр миңа калса бушлайдыр. Яшүсмер яшьләр клублары берләшмәсе эшчәнлеге турында да сүз катыйк. Бу нинди берләшмә, үз өстенә нинди эшчәнлекне ала? Гүзәл мөмкин булса сезгә сорау. Рәхмәт бик. Безнең түгәрәкләр, безнең бушлай йөри торган түгәрәкләр, алар яшәгән җирдә, гаиләләрнең яшәгән турларында якында урнашкан клублар. Безнең берләшмә яшүсмерләр клублары, яшүсмерләр һәм яшьләр клублары дип атала. Бездә йөриләр 14 яшьтән 35 яшькә кадәр яшьләр. Бездә бик кызык була. Шуңа күрә 14 яшьтән сез гел бушлай дисез, мин сез шуңа күрә әйтеп калам. Шуңа күрә дәүләт тарафыннан безнең мөмкинчелекләребез бар. 14 яшьтән 35 яшькә кадәр яшүсмерләр һәм яшьләр безнең бөтен түгәрәкләргә бушлай йөри. Нинди түгәрәкләр бу? 560 түгәрәк бездә. Иң популярлары. Төрлесе бар. Аның Казан шәһәренең районына карап, кайбер районнарда спорт түгәрәкләре
бик каты, бик әйбәт бара, яшьләр йөри, бер-бире арасында катнашалар, чемпионатлар уздыралар. Кайбер районнарда спорт түгәрәкләр дибез. Әйдәгез конкретлаштырыйк әле. Мәсәлән, тиквондо, анда нәрсә? 36 направление безнең бар спорт буенча. 36 направление гына. Хәзер алар фақат инде түгәрәкләргә бүленгән. Шуңа күрә баскетбол, волейбол, футбол, кыш көне безнең хоккейный коробкалар дип әйтегеме, алар да бар. Безнең хоккейный командалар, алар бөтен тренерлар бездә, безнең белгечләр. Шуңа күрә балаларны шулай 14 яшьтән 35 яшькә кадәр biz көтеп калабыз безнең. Менә, көтеп каласыз. Паспортында 1989 елга кадәр 89 елдан соң туган ел булса, кая баралар, кая барырга тиешләр, кайда гариза калдыралар, шул турыда әйтегез. Безнең бар төркем ВКонтакте. Так. Подросток дип атала. Һәм бар гомумән телефон. Рөхсәт итсәгез, миңа әйтеп китегез. 8807 95-47. Күбесенчә хәзер яшүсмерләр үзләре шалтырата. Бөтенебездә дә кәрәзә челтәләребез бар. Шуңа күрә шалтыраталар, стрилар. Аларның адресларын буенча якынга урнашкан клубларыбызны әйтеп бирәбез. Ул клубларда нинди түгәрәкләр бар икәнен әйтеп бирәбез. Урыннар шиклеме? Урыннары хәзерге моментка безнең клублар, мәсәлән, әйтик, кайбер районнарда клублар бик якын урнашкан. Шуңа күрә бер клубта урын булмаса, әгәр дә инде безнең белгеч икенче клубка барып, анда урын булала. Шуңа күрә монда без әлеге моментка ниндидер шикләр куймыйбыз яшүсмерләргә. Шак катты менә һәрберегезне тыңлап, имә шуның катлык мөмкинлекләр тудырылган, имә рәхәтләнеп йөрергә була. Әмма гомумән түгәрәкләр шәхсен формулашуында нинди урын алып тора? Дөресен әйткәндә, мин монда әйтеп китәсем килә һәр монда генә. Әни буларак. Чөнки минем балаларым да менә навигатордан да булдаймы. Хәзер менә күптән түгел генә ул РЖД тимер юл түгәрәкләренә шундый түгәрәк бар менә. Шундый да түгәрәк. Ул Юдиныда. Метрополитен дигән юкмы? Ансы юк әле. Белмим кем дөресен әйткәндә, кем бардыр. Менә тимер юлныкы бар. Юдиныда гына урнашкан, инде анда баланы йөртәсе бар. Шулай да аларның автобуслары бар, алар менә теге Мәскәү районыннан алырга мөмкиннәр инде баланы. Һәм монда нәрсә өстисем килә, менә бу бала кызыксынуны дип әйтеп бит инде, үтеп киткән игез генә. Бу аерым тема дип әйттемме? Монда менә балага карарга кирәк. Бала ул бит менә кичкенә чакта ул бит белемгә бик омтыла. Һәм аның менә бу омтылуын тотып алырга да, әйдә, монда барабыз, әйдә, монда барабыз, әйдә, монда барабыз. Һәм менә дөресен әйткәндә, менә бу мөмкинлекләр, мен һәр сокланып тыңлап тордым, субханаллаһ. Менә барырга да илтергә генә. Мөмкинлекләр күп, монда баланы гына җилтерәтеп алып бару калай. Юк, җилтерәтү түгел, менә баланы бит без аралашабыз. Аны телефонны алырга кирәк. Аны белән аралашабыз. Аның бит ниндидер омтылышлары ул гел нәрсәдер сөйләп тора. Ой, бусы кызык, анда китаплар карый, мәсәлән, ниндидер динозаврлар турында, кемдер техника турында, кем рәсем ясарга ярата, анда мәшкилеп, кагаз кан алырга белмисең. Һәм шул баланың кызыксынуларына карап, аны юнәлтергә кирәк. Бу инде әтиенидән тора. Барыбер, чөнки бала, кичкенә бала, ул барыбер үзе барып, үзе язылып, ул булдыра алмый. Ул барыбер әтиенидән тора инде. Һәм әтиенисе менә баланың шундый кызыксынуларына карап, аның әлбәттә инде сәламәтлегенә карап, физик аның һәрберсенең үзенчәлекләре бар бит. Шуңа карап, кайбер бала тизрәк арый, кайбер балага киресенчә спорт кирәк, мәсәлән, чөнки аның энергиясе шундый күп, ул кая куярга белми аны. Һәм шуларына бөтенсенә карап, баланы менә юнәлтсә, бик яхшы була. Менә кейс дигән сүз бар бит, әйме? Менә безнең яхшы кейс, Айсулу эш баланасым, яна бик яхшы беләм. График төзеп, ничегрәк менә бүгенге көндә балалар белән түгәрәкләргә йөртү оешкан, ничек итеп сайланды кыскача гына безнең вакыт? Сайлау, гомумән менә бүген ата-аналарда минемчә булай, түгәрәккә йөртергәме юкмы дигән сорау тумый, кайсы түгәрәккә йөртергә дигән сорау гына туа торгандыр заман ата-аналарында. Бездә дә шундый сорау туды инде, балалар 3-4 яшь тулгач, ук без төрле түгәрәкләрдә аларны төрле түгәрәкләргә йөртеп карадык. Бассейн, шахматларда, цирк мәктәбенә йөри балалар, музыка мәктәбендә укый, биюгә йөриләр, пош студиясында шөгыльләнәләр, программирование белән шөгыльләнәләр. Һәрбер баланың 2-3 түгәрәге бар. Мәктәптән тыш һәм көн саен диярлек һәрберсенең 2-3 түгәрәккә барып әле кайтырга да кирәк. Һәм монда әлбәттә әти-әнисез мөмкин түгел. Чөнки күбесе аларның мәктәп кысаларында түгел, шәһәр буйлап йөртергә кирәк бит әле. Безнең
шушы шартларда, шәһәр шартларында. Шуңа күрә монда инде әти, әниләрнең менә шушы йөртә алуы, шушы шартларны тудыруы да бик кирәк әле. Түгәрәк сайлап кына калмыйсың әле. Тапшыру барысында шуны аңладык, мөмкинлекләр күп, мөмкинлекләр янәшә. Бар тик ата-анага үзенең баласын тоеп, аңлап, кая юнәлдергә һәм әле хәтта кесә ягыннан да экономияләп буны эшне башкарып чыгарга мөмкин. Шуңа күрә кулга байрак алып алгана атлысы кала. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәк яшьләр кулында, шуңа күрә безнең төп бурыч ул безнең яшьләребезне, балаларыбызны кайгырту. Рәхмәт, сау булыгыз. Рәхмәт.